Һәрбер дәресенә видео өлеше бар, монда аудио версиясы бар, һәм әлбәттә язма рәвеше бар. Сез аны укый аласыз, карый аласыз, таный аласыз. Bu программа хәзер эшли башлады. Бүгеннән алып аны куллана аласыз. iOS һәм Android системаларында бар. Татар мәдрәсәсе дип язасыз, саф татар телендә. Монда 7 төрле фән, 124 видео дәрес. Һәр дәрес 15 минутлык. Карау бик авыр түгел. Сынау була, сынаудан соң икенче дәрес ачыла. Исламны ничек кабул итәргә, тәһарәт ничек алырга, намазны ничек укырга, ничек аны өйрәнергә. Шундый гади сораулар күпләр кешеләрдә туа. Без менә әлеге мәдрәсә аркылы кешеләргә максималь шундый белем бирергә тырышабыз. Бүгенге көндә менә татар телле онлайн мәдрәсәләре юк. Онлайн мәдрәсәләр инде сез интернетка кирсәгез, алар дөнья тулган. Безнең диния нәзарәте каршында бит инде күп еллар буе мәчетләр каршындагы курслар эшләп килә. Ул чынлы курслар. Шуңа безнең инде программабыз бар, ул программа расланган, ул программа нигезендә дәресләр бар. Шул дәресләрнең берсе ислам дине нигезләре. Онлайн мәдрәсә нигезендә менә шушы ислам дине нигезләре дәреслеге ята.